Oqsar җирлегендә 3 сайлау участогы исәпләнә. Oqsar авылы мәдәният йортында капитал ремонт эшләре бару сәбәпле, биредә 1453 сайлау участогы урам уртасындагы шатёрда оештырылды. Җирлектә иртәнге сәгать 8-дән барлык 3 сайлау участогында эшкә кереште. Иң беренче сайлаучы Зей агрофирмасының Шепкә бүлекчәсендә лаборант булып эшләүче Гөлнар ханым Хәбиблина булды. Аңа биредә тән температурасы үлчәнеп, битлекләр, перчаткалар, бер тапкыр кулланыла торган каләм бирелде. Эштән кайтышлый ук керергә уйладым сайлауга. Сайлау безнең өчен бик кирәк инде, ул үзебез өчен кирәк. Безнең киләчәгебез өчен. Участокка сайлаучылар бер артлы килә тора. Муниципаль янгын хезмәте янгынчысы Марсель Мингалин да эш урыныннан сайлауга килгән иде. Бүген инде менә эштә, сменада. Бу конституция халыкка кирәк дип уйлыйм инде, инде минем мнениемдә. И чтоб алга таба тыныч булып, барда яхшы булсын. Безнең сайлау участогында барлыгы 807 кеше, алардан инде 655 кеше досрочно голосовать иттеләр. Халык бәк актив. Җирлек башлыгы Юрий Гилманов сайлау барышында сайлау участокларын күз уңында тотты. Бүгенге көндә инде 25 июньнән башланган тавыш бирүләрдә 900-дән артык кеше катнашты. Мин әйтер идем, халык актив, халык үзе өчен тавыш бирә. Шушы конституция өчен инде мин әйтер идем, инде без инде менә Аксар авыл җирлегендә бик күп эшләр эшләнелә. Без моны рәхмәтле үзебезнең главабыз Разив Галиевичка һәм шулай ук исполкомы Илнар Фәнилевичкә бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Шулай итеп, Аксарлылар сайлауда актив булулар белән аерылып тора. Резима Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.